Ул кеше буларак тыйнак сабыр бик Аллаһ Тәгаләдән зур итеп яралса да ул бер кашанда теге шапырны биргән кеше түгел. Ул тормышта бик гади, бик матур итеп яшәде. Аны галәмдә белмәгән илләр юк. Менә ничә еллар шәүдә урында шит төбәкләрдә, шит илләрдә эшләргә туры килде. Кая гына барсаң да белмәгән кеше юк. Ул безнең байлыгыбыз, халкыбызныкы. Татар дөньясында Илһам абый ул зур из һәм зур эш калдырды. Зур тәҗрибә калдырды, нәтиҗә калдырды, үрнәк калдырды. Әгәр дә менә сорасалар, инглиз халкы кем ул дисәләр, Шекспир дип әйтәләр. Рус халкы кем ул дисәләр, Пушкин, Толстой дип әйтәләр. Ә мин татар халкы кем ул? Аның кемнәре бар дип әйтсәләр, татар халкының Тукайы бар, Сәйдәше бар, Бакый Романчы һәм Илһам Шакиров бар дип әйтәләр. Һәм ул шагыйрьләрне дә үзе чакырып, үзенә чакырып, аларга әйтеп, сорап, шигырьләр яздыра иде. Музыкантларга да шундый заказлар бирә иде. Гомумән ул искиткеч хәрәкәтчән кеше иде. Ул үзе генә җырлап калмый иде, үзенә ияртеп бөтен җыр дөньясына гашыйк кешеләрне, җыр дөньясында эшләүче кешеләрне үзенә ияртеп алып бара иде. Гаять зур эшләп калдыра алган ул шушы кыска гына гомер эчендә, бернигә карамастан, бернинди киртәләргә карамастан, бирешмичә, зарланмыйча, тырышып фидакар эшләгән безнең шәхесебез легендар дип әйтәбез. Легендар гына да түгел шикелле, легендар дигән сүз аз дәл ул легендар кешеләр күп ул. Бу тарихи шәхес миңа калса, тарих Илһам абый. Халык тарихында үз изен, үз урынын калдыра белгән шәхес дип уйлыйм мин. Һәм әле бәлки бүген булмаса киләчәк әле миңа калса хәтта җавап бирер аның феноменына, аның эшләгән эшләренә. Кеше китә җыры кала диләр, ул җырлар кала, ул җырлар киләчәккә кала. Миңа калса күп киләчәк гасырларга калып, ниндидер тәрбияви роль үтәячәк ул дип уйлыйм мин. Бездә бит йолдызлар күп, безнең татар эстрадасы йолдыздан гына тора. Кояш берәү генә, ул кояш. Иң кайгылы көн. Чөнки Илһам абый татар милләтен, татар халкын яшәткән кеше. Аның күп сөйләсәләр дә татар моңын саклап, телен дип, менә саклаучысы ул булды Илһам абый. Җыр әйтәләр, милләтне беләсең килсә, җырын тыңла дип. Менә Илһам абый тулысынча менә шу вазифаны үтәде. Бу инде бик зур югалту. Аннан соң Илһам абый сүзсез генә халыкның зәвыгын тәрбияләде. Халык 80-90 елларда аның репертуарын җырлады. Ул бит катлаулы әсәрләр. Ул менә зур нәрсә. Мин уйлыйм, киләчәктә дә Илһам абый китте түгел. Мин әйтер идем, яшәячәк, аның алтын фонды кала. Шулай ук киләчәк мең елларга аның язмалары тыңларлык булсын һәм киләчәк буыннар аны белеп, аны тыңлап, аннан өйрәнсеннәр. Мин инде үзем Илһам абыйны төрле хәлләрдә бергә эшләгәндә, очрашырга да туры килде. Ни өчендер кайсы бер мәзәкләр дә искә төшә бүген. Бер мәлне Буа районында яңа клуб ачадырык. Аны әлеге Татспиртпромның җитәкчесе үз акчасына да салган бугай туган авылында. Шунда артистларны күпләп җыеп алып кайткан идек. Шуннан шушы вакытта бер мәлне ул инде шул хәтле зур төзелгән иде, хәтта авылның электроэнергиясының менә напряжение диләр бит бер мәлне клубта бөтен ут сүнде дә куйды. Залда президент утыра, бүтән кешеләр, зур кунаклар, концерт өзелде. Тиз генә сахна артында җигердем, нәрсә булды икән, керсәм, мәшкиләләр бер-берсен үтиләр җырчылар, мин микрофонсыз җырлый алмыйм, мин фонограммамны кабызмыйча башлый алмыйм дип бер-берсен үтенәләр. Мин инде миңа бит нәрсәдер эшләргә кирәк, залда әйттем инде кемнәр утырганын. Шул хәтле очраклы хәл нәрсә эшләргә дип
шул хәтле үзендә караганмындыр инде. Бер мәлне Илһам абый арттан әкрен генә килеп, "Курыкма, министр, хәзер үзем чыгам. Миңа фонограмма да кирәкми, миңа микрофон да кирәкми. Хәзер менә баянчы белән чыгабыз да җырлыйбыз" дип. Менә ул халыкның авылына бик зур бәйрәм булды инде. Шушы ут булмаган чакта рәхәтләнеп Илһам абыйны тыңлап утырдылар, чөнки әле үзенең концерты белән бәлки килә алмассый, менә шушы очраклы рәвештә чын тавыш, чын көчле тавыш һәм моң иясе дибез бит инде. Шуннан да ул бик зур бәхет булды. Миңа калса ул истәлек менә минем йөрәктә генә түгел, авыл халкында да шулай калгандыр әле дип. Аның белән чит илләргә дә чыгарга туры килде. Кая барсак та ул инде шундый дәрәҗәдәге артист, аны тел бармы, ил дисәңме, нинди илме, аны бөтенесе дә аңлыйлар. Biz bugün Tatar muzikasının sənətinin legendaсын İlham abi Şakirov'na ahırғы yolға zatабыз. İlham abiga Xudaydan berilgan səlati, qabatlanmaz тавышы bütün dünyaga Tatar moңын һәм җырларын яңгыратырга мөмкинлек бирде. Андый кешеләр турында әйтәләр, дөньяга бер мәртәбә килә дә мәңге истә кала дип. Әлбәттә, без Илһам абыйны эталон сәнгать, музыка җырчылар өчен дип күрдек һәм киләчәктә дә күрәчәкбез. Без аның исмен мәңгеләштерергә тиеш. Менә әле бер фикерем бар. Без 2-3 ай эчендә төзеп бетерәбез Казан-Экспода зур концерт зал, анда 3000 кешедән артык кеше сыя торган була. Шул зур концерт залга Илһам абыйның исмен бирергә дип тәкъдим итәм. Минем әйтәсе килми, нидә булса үкенү сүзләре. Аллаһка шөкер. Ходай биргән тормышны язмыштан узмыш юк. Ул инде Аллаһ Тәгалә биргән сәләтне халкыбызга хезмәт итүдә тулысынча үзенең мин әйтер идем инде вакалаты да төнесе, намусы да төнесе чын күңеленнән хезмәт итеп бөек эшләр башкарды. Волков яnar ışığında, Мәңгілікте кетіп барам. Мен биттірей йылдызына, Волков яnar ışığında, Мәңгілікте кетіп барам. Kardeşlerim, hürmetli Müslümanlar, mübarek olsun ushbu Cuma günümüz. Allah Rabbimiz her parçalarımızdan da razı bulup, her parçalarımızdan da kılgan amel ve ibadetlerimizni kabul eyle. Tatarcha сөйләшү хукlanmagan, түбәтәй кию рөхсәт ителмәгән, дин тыелган заманда, Илһам ага Шакиров үзенең моңы белән бөтен халыкны бергә бәйләп,
bizning tatar ekanimizni esine tushirib turdi. Aның bu xizmat uchun bek zo'r rahmat. Allohu akbar. Ребята, помощник. Сюда выходите. Гриш. Гриш. Birine tutalım, birine. Tut başını tut. Aha. Не помечено, да? Чтобы это, чтобы ноги положить. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله